Музейлар төні акциясы кысаларында шәһәребездә күп кенә чаралар узды. Азнакайлылар мәгариф һәм төбәкне өйрәнү музейларына кызыклы сәяхәт кылдылар. Мәгариф музеенда музейлар төні укытучылар коллективының җыры белән башланып китте. Чаралар да педагог һәм остаз юлына багышланган иде. Кунаклар башта укытучыларның иҗат остаханәсе, кул эшләре, картиналары, китаплары белән таныштылар. Музейда ветераннар, пионер һәм комсомол чакларына әйләнеп кайтты. Музей нәрсә дигән сүз ул? Аерым бер учреждение гына, аерым бер бина гына түгел. Ул безнең язмышыбыз. Ул безнең үткәнебез, ул безнең киләчәгебез. Менә шушы бүгенге балалар менә сөйли башлаганда да бит, менә пионер турында сөйләгәндә дә, башка бер турында сөйләгәндә дә балалар күз алдына да китерә алмыйлар. Ә менә шушы музей белән берлектә һәм музейдагы әсбаплар белән берлектә шуны аңлата башласаң, аның нәтиҗәсе икенче була. Без булган кунакларны чакырабыз үзебезнең музеебызга. Килмәгән, күрмәгән кешеләр күп. Һәм безнең музейда бүген экспонатлар җанлана. Мин гарәп шрифтлары белән язылган география һәм астрономия китабы. Мин мәгариф музейның дәреслекләре арасында иң өлкәне. Минем басылып чыгуыма 162 ел. Укучылар да үзләренә кызыклы ачыш ясадылар. Мы видели очень много о пионерах. Да, мы сами очень сильно заинтересовались и сами сейчас хотим попробовать быть пионерами. Да, это очень интересно. Ветераннар исә яшьлекләренә кайтты. Укытучыларны күрдек, бергә эшләгән иптәшләрне күрдек. Бигрәк якын булды экспонат. Үзем 1948 елда кулга тотып мәктәпкә 1нче сыйныфка укырга барганда бер кичкенә тартма бирделәр. Һәм шул уку мәктәпкә сумкасы булып хезмәт итте. Һәм шул сумка менә шу мәгариф музеенда саклана. Менә шушы музейлар төне дигән шушы мероприятие өчен бер куранда куанып та куябыз. Бүгенге көндә ул шундый зур тәрбия чарасы булып тора. Яшь буынга хәзерге вакытта инде замана үзгәрә, яшьләрнең инде үзләренең хәзер яңа төрле хәрәкәтләре бар бит инде. Ләкин шулай булуга карамастан, илебездә безнең шушы пионер оешмасы аерым урын алып тора. Төбәкне өйрәнү музееның да ишекләре кичке 9-га кадәр ачык булып, биредә мастер-класслар, хәйрия ярминкәләре, сәнгать күргәзмәләре эшләде һәм башка бик күп кызыклы чаралар узды.